Xayrli kеш yoz kilo bilan bog'cha сезонына гына түгел, туйларга да старт бирелә. Никах, туй мәҗлесләре хакында бәхәс куертырга нәк вакыты. Замана туйлары күпмегә төшә, татар туйлары башкаларыннан аерыламы? Яшьләр купшы туй яклымы, әллә тыйнак кына мәҗлес үткәрергә дип саныйлармы? Бу турыда без кунакларыбыз белән бүгін сөйләшербез. Исәнмез килгәнегез өчен зур рәхмәт. Оештыручылар монда, алып баручылар монда, туйларның аксакаллары монда, һәм әле менә 2-3 көн элек туй үткәргән егетебез дә монда. Шуңа күрә Булатка беренче сорау: туй үткәрү күпмегә төшә? Туй үткәрү күпмегә төшә дип, минемчә, бер кешегә минимум 5000 тирәсе китә. Бу сан каян чыга? 3500 банкетный залга, калган 1500 менә ведущийларга, звукооператор, световое оборудование, диджейларга, фото-видеоларга китә. Демәк, математика гади. Әгәр син 100 кеше чакырсаң, 500 меңгә төшә, 30 кеше чакырсаң, 150 меңгә эшләп була туй. Минимум 5000. Соннар турында сөйләшик әле. Менә Шулпан синнән сорыйсы килә. Тенденция нинди хәзер? Кунаклар күбәяме, әллә кимиме, кайсы якка бара? Беләсең, шунап әйткәндә, халыкка караганды карап, безнең татарларда 100-150 инде. Гадәттә. Гадәттә, минем 70-80% туйларым урыс халкыныкы. Халкы үткәрә һәм аларның менә хәзер кими башлады. 30-50 шундай камерный гына кичкенә генә туйлар. Татарлар рәхәтләндереп бәйрәм итә. Бездә рәхәтләндереп, бездә ашау күп булсын, артист күп булсын. Менә шунда татар туйлары алар нәрсәсе белән аерылып тора һәм үзенчәлекле дә. Нык аерылып торалар. Шунап әйткәндә, бездә татарларда шәп туй, ул димәк бездә күп артист була торган туй. Рояз Фасыйхов, Филүс Кахыровлар, Гүзәл Уразылар булса, менә дигән туй димәк безнең татарларда. Ниндидер декорация ягына караганда, матур кыйбатлы ут, тавыш ягыннан алар аңа акчаны әзгенә тотыбрак тоталар инде. Ләкин хәзерге вакытта, менә соңгы 2-3 ел дәврендә шундый тенденция татарларда да, безнең татар туйларында да ниһаять, мәсәлән, теге ясалма чәчәкләрдән китә башладык. Мин әйтәм кунакларга, менә кайбер залларда була шундый ясалма чәчәкләр, бүләккә бара. Мин әйтәм, булмасын ул ясалма. Булсын яки тере, кичкенә генә матур, яки булмасын. Ясалмалары кирәкми. Аннары бездә тостлар бит әле татарларда күп әйтәләр. Мин әйтәм, бу ике парның союз, аларның көннәре, аларның сюрпризлары күбрәк булсын. Алып барышларның аралашу моментлары, кем, каян килгән, теге стендап формасында дип әйтим инде. Тостларны әйдәгез никахта калдырабыз дигән. Чөнки һәрбер кеше, һәрбер кунак шулык бер сүз әйтә. Әти, әниләр, туганнар, апа, сеңелләр, ләкин бөтен кунакларга тост бирергә кирәкми. Дип уйлыйсың инде син. Уйлыйм да мин, һәм яшьләрне дә шуңа күнектерергә тырышам, никахта булсын. Һәм иң мөһиме, авылдан килгән апаны күнектерсин. Ул бу әзерләнеп килгән котлау белән. Никах дисең, бит хәзер яшьләр никах белән туйны берләштерү яклы дип беләм. Менә Адиләсендә андый мәҗлесләр алып барасың. Шуннан да никах белән туйны берләштерәләрме хәзер яшьләр? Хәерле кич. Мин инде үзем күбрәк мәчетләр янында булган залларда эшләүче хәләл тамада буларак шуны әйтәсем килә. Мәсәлән, хәзер мәчетләрнең залларында да бик матур итеп никахлар үткәрәләр. Һәм ул шундый теге туйга якын. Мин сорыйм яшьләрдән, сезнең туйыгыз буламы соң дим. Юк, без менә шушы никах белән генә эшне бетерәбез дигән. Алар күбрәк сорыйсың инде гонорарны. Туй булса арзанрак. Сыр булып калсын. Мин әйтәм инде, әйдәгез алайса, без сезнең никахны туй кебек матур итеп, тантаналы рәвештә, шулай күңеллерәк иттереп үткәрергә. Туйда буласы элементларын да кушып җибәрәсең. Элементларны кушып җибәреп, без инде анда теге борынгы юлаларны килен төшерү, мендәргә бастыру, балмай каптыру, инде менә үземә дә ошый, кунакларга да ошый, аеруча инде өлкән буын кунакларына бик ошый инде. Мин әйтәм, без менә шушы мирасны сакларга һәм сез дә үзегезнең киленнәрегезне менә шулай итеп каршыларга тиеш дип мин аларга аңлата, шулай итеп күндерәм. Аларны инде яшьләр
Безгә это зачем нам это? Балмай, это же старье диләр инде алар. Юк, бу безнең борынгы горыф гадәт, бу булырга тиеш, без аны кайтарырга тиеш дип мин аларга әйтәм. Һәм менә бу теләкләр дигәннән, тостлар дигәннән мин кунакларга әйтәм, беләсезме, әйдәгез бөтенебез гел бер сүзне кабатламыйк әле. Яшьләрнең менә кичкенә вакытта сез аларны хәтерлисез идегезме? Менә авылга кайталар сезгә кунакка. Шул яшь вакыттагы хатирәләрне күбрәк искә төшереп, бөтен кунаклар яшьләрне истә калырлык иттереп, матур иттереп теләкләр әйтигәл дип күндерәм менә шул. Менә шушы никах туйларына, алкогольсез туйларга нигез салучы дип без инде шушы туйларны алып баручы буларак саныйбыз Гамил аганы. Гамил абый чынында менә бу бер никадәр без чагыштырабыз. Элегрәк ничек башланып киткән иде, элегрәк халык ничек карый иде алкогольсез туйларга һәм ничек узайды һәм бүгенге менә сезнең күзәтүегез буенча нинди дәрәҗәгә җитте менә шушы хәмерсез туйлар? Һәм беренче туегыз, ялгышмасам, 92 елда булды. Ул вакытта 30 ел вакыт үткән. Ул вакытта Үзбәкстаннан татарлар кайтты, алар иркен яшәргә өйрәнгән. Безнекеләрнең туе тулай торакта, коммуналкада, Хрущевода, Трущевода, кысан өйдә буладыр ем. Кафеларда ясый башладылар, артист, җырчы чакыра башладылар. Алар белән мода китте, зур туйлар ясау. Һәм инде ныгытып, рәхәтләнеп бәйрәмнәр башланды. Ул вакытта тик тамадаларга кытлык ем. Тамадалар эшләде алып баручылар, хәтта 40 яшьлек, 40тан арткан хатын-кызлар. Бүгенге көндә 30 елдан соң төп алып баручылар, яшь егетләр 30 һәм аларны гадәттә элек инвесторлар, спонсорлар сайлыйдыр тамаданы. Хәзер киленнәр сайлый. Һәм шул ук вакытта менә сез рәхмәт, хәләл туйлар буенча ул мин аны күтәреп йөрдем, ул бик авыр барды. Ул вакытта гомумән арак эчмитәргән кеше юк иде. Бер заманны кинәт кенә кылт иттереп 15нче елларда кинәт кенә үзгәреш булды икътисади сәбәп. Чөнки менә егет әйтте 550 меңгә ким дигәндә туйчыга, никахны 100 меңгә, 70 меңгә дә ясарга була. Анда лимузинда кирәкми, купшы күлмәктә кирәкми, күлмәкне арендага да алырга була. Bütün нәрсә киметелгән бәясе, шуңа күрә никах ул экономик версия, икътисади сәбәп аркасында нык итеп үсеп китте. Аракыда да экономия ясарга була. Икенчедән, менә сүз сөйләү турында сүз чыкты. Араксыз бәйрәмдә күп сөйләмиләр, кешеләр демагогия, тавтологиягә бирелмиләр. Чөнки бер-берсен тыңлап утыралар, артык кабатлау сүзләре аз була. Шуңа күрә ул хәзер тренд дип әйтергә ярамый инде, ләкин төп юнәлешкә әйләнде, күпләр хәтта ясап тормыйлар. Әлбәттә бер даирә бар, гомумән туй ясамыйлар яки ЗАГСка да барып тормыйлар. Әмма никах барыбер туй индустриясендә лидерга әйләнде. Чагыштырып карасак, менә яхшы тенденцияга таба барамы татар халкы, менә бу яисә чөнки шундый фикер бар, артыгын кыланалар. Никахны аны тыйнаграк кирәк, хәзер инде артистын да чакыралар. Туйдан бер нәрсә белән аерылмый, бары тик өстәлдә аракы гына юк диләр. Бу ничек дип әйтим инде, ни было счастье, да несчастье помогло булаймы, чөнки никах булгач, менә элек бит инде без газапланадыр, аларга аңлатып, балмай кирәк, атаң анаң тели, инвестор тели, мин инде экономиканы кулланадыр гадәттә. Акча белән киләләр бит авылдан апалар, пенсионерлар 5000 тәңкә, 2000 тәңкә акча белән киләләр. Уважать надо дип инде. Ну, гадәттә киленнәр тыңламыйлар. Алар уйлыйлар инде үзләрен дискотечный форматларын туй дип уйлыйлар. Дискотечный форматка килгән кунак ул, ну, анда 500 сум акча салам 1000 сум имен, шуның белән аңлатадыр, ничәгәдән бишрә. Юк инде өлкәннәргә хөрмәт, двоюродный троикларга хөрмәт. Шулай итеп, менә бу никах форматы автомат рәвештә яшьләр үзләре дә аңламыйча разыйлар, түбәтәй кияргә, хәтта камзул кияргә, яулык бәйләргә, калфак кияргә, балмайга да ризалар, бавырсакка да ризалар. Без моны гомер буе мин хыялландым, шул идеяларны менә без икебез бергә шул тенденцияны күтәргән кешеләр халыкка кертә. Монда теләмәселәр дә керделәр, хәбәр алмыйлар, чөнки туй ясыйсылары юк, булса да алар анда каянибут кичкенә генә пати ясыйлар, шуның белән бетте, 10 кешелек кенә имен. Монда никахка нишарадан бишара, әбинең күңеле булсын, акча киләләр, конверт белән, балга да ризалар. Әйбәт димәк. Әйбәт, милли идея өчен вообще супер булды. Гамил абый, әти-әниләрне инвестор белән чагыштыруыгыз бик әйбәт булды әле. Спонсор дип тә әйтерим. Спонсор да. Зур туй булсалар спонсор була бишара. Безнең менә Илназыбызда өйләнде, күптән түгел, 1-2 ай гына үтте буга ялгышмасам. Мин менә Һәм менә сорауны әйтеп битерим. Теге якта да, бу якта да булып караган. Әйе. Бүген туй кемгә күбрәк кирәк? Кәләшкәме, кияүгәме, спонсорларгамы, инвесторларгамы? Минем менә шәхсән минем очракта ул кирәк иде миңа, чөнки минем хәләл җифет, ул шундый тыйнак кына инде. Үткәреп тору юзналар дип. Ләкин минем бурычым әти-әниләр алдында ниндер мәҗлес ясау. Мәҗлес дигәндән күп кеше мәҗлесне без күз алдына китерә алабыз.
Менә әбиләр әйдә бер тәмләп чәй эчеп алыйк әле дипдән башлап, һәм инде Чулпан оештырган зур күләмле миллионлаган, анда бөтен зал эчендә зал төзеп ясалган бәйрәмнәргә кадәр аның чиге юк инде теге якка. Шуңа күрә без ясадык тыйнак кына бер артистларсыз үзебез алып барып, кунакларны җыеп, үзебез алып кайтып, әле ие. Мин объектив суммалар турында үземнең мәҗлескә карата әйтә алмыйм, чөнки безнең күп әйбер үзебезнең кулда иде. Ут, тавыш, алып баручы егетләрбез. Кыландырып 2 алып баручы чакырды әле ул. Икесендә әҗәте бар иде, Айвазның да Ринатның да. Безнең инде ул кичкенә генә матур традиция. Нигә җырчылар чакырмадыгыз? Менә монысы кызык. Гадәттә бит инде безнең үзебезнең җырчылар җырчы өстенә җырчы чакыра. Без көн саен мин җырчылар белән эшлим, шуңа күрә әйдәгез әле менә бер мәҗлестә булса да, үземнең мәҗлестә булса да ишетмим шуларны диде. Сөйләшеп утырыйк әле дип оештырылган, бәлки ул кичкенә генә эксперименталь мәҗлес булган. Илназ, менә шундый сорау алайса, шуның бит инде үзең дә оештыручы алып баручы буларак, күрәсең, калганнарның мөнәсәбәте, менә шу калганнарның мөнәсәбәтләреннән чыгып, үзең нәрсәдән баш тарттың һәм нәрсәне кирәк диеп таптың үзеңнең туеңда? Калганнарның яхшы һәм яман мисалларын күреп. Бу сорауга җавапны без рекламадан соң алырбыз. Җәй, туйлар сезоны, шуңа күрә сөйләшәбез. Туйлар турында. Үзе дә күптән түгел туй уздырган, үзе дә алып барган Илназга сорау шуннан гыйбарәт иде. Үзеңнең туеңда калган туйлардан карап, нәрсәне алдың, кулландың һәм нәрсәдән баш тарттың? Без инде бит атнага 2-3 мәҗлес үткәргән кешеләр буларак, без аңлыйбыз, бар якынча әйтсәк, безнең современный туйлар, һәм инде ул современный туйларда бәлки кайбер кешеләрнең фикерләре туры килмидер. Алар менә иң күңелгә тия торган нәрсә, Чулпан бәлки мине теге поддержайтыр, урысча әйтмешли, ул кәләш урлау. Безнең теге бәйрәмдә ул һәрбер минут, һәрбер секунд ул исәпләнгән, түләнгән, һәм кәләш мин берәүне гаепләп әйтәсе килми, аларында күңелле әйбер ясасы киләдер. Ләкин инде менә бу әйберләрне әзрәк истә тотып, инде бу мәҗлеснең форматы инде бүтәнрәк дип кабул итсәләр иде. Бу бит кәләш безнең татар традициясенә кагыла торган әйбер түгелдер әле, Гамил абый. Ул ничек әйтеп, безнең халыкта традиция әйбер юк, бит инде безнең халыкта, без бит инде тамырны югалткан кешеләр. Ул беләсезме кемнәрдә бар? Нишәр татарларында бар? Һәрбер кайсы Ансы өйләнгәнче урлыйлар аны, туйда түгел, өйләнгәнче урлап шуңа өйләнәләр. Туйда да урлауга әте бар. Сез күргәнсездер, Сәбитованың проектында Радик Яруллин кызны урлап күрсәтте туйда. Аларның гадәте, традицияларны хөрмәт итүчеләрнең гадәте. Шул вакытта ул бездә ямьсез формаларга керә, әлбәттә ул бик күңелле түгел. Менә шул ямьсез формага кергән. Шул. Монда программа бара, секундлап. Килен юк, аны әйтмиләр. Алып баручының инициативасыннан тыш кунаклар үзләре нәрсәдер программага кертеп, ямен дә бозырга мөмкиннәр диясез килә. Бүтән вакытта бер генә киңәш оештыручылар белән, алып баручылар белән әзрәк кенә киңәшләшсәләр, бу процесс урын ала башлыйлар әле. Альбина, танда сорыйга әле, менә ул безнең ошылай туйлар алып баручысы, тагын нинди әйберләр туйның ямен ала дип әйтсәм. Яисә хәзер трендта түгел дип әйтик. Трендта сезнең шәтел белән әйберләр. Урын урлау. Ул инде бик шыксыз бер әйбер. Менә матур сүз таптыгыз. Ул инде ир кеше, хатын-кыз киенеп, ул инде кәләш булып, нәрсәләренә башларына кимиләр, нинди кыяфәткә генә кермиләр, яшьләргә битәләр, җырлаталар, акча бирәтә, аракы кирәк. Менә бик зак вакытны шул ала. Мин инде әйдә киттек урыннарына утырыйк әле дип, аларны кунаклар урыннарына утыртам. Кияү белән кәләшне. Шуннан инде яхшы түгел дип, инде менә кичкә чыгып китәләр инде ул президиум стәленнән. Бик ямьсез әйбер. Ул урлау инде 40 минут аладыр ул вакытны. Ул бар димәк әле. Бар. Ул беләсезме, ул районнан, авыллардан килгән шундый бер менә шундый гадел. Әле үзе белсә икән ул җәзасын, ул бит утыра да калганын алып барышыга, башкарып чыгарга куша. Үзе утырды, димәк, үзең алайса тәкъдим ит нәрсә эшләргә белми. Шуңа күрә чыннан да яшьләргә бүген гомумән туй кирәкме, я булмаса инде бу әти, әниләрнең туганнар алдында яхшы түгел дигән менә бу фикерләү генәме?
Білесізме, 12 ел шундай сферада эшләп, бір 20% дип әйтим икән, ул бар бір кунаклар өчен, туганнар өчен, әти-әниләр өчен эшләнгән туйлар. Бик күп яшьләр ял итик, сатып алыйк, берәр кая китик дип инде шулай әйтеп, исәпли үзләренең гомерләрен, әниләргә ярыйм дип, әтиләргә, кунаклар ял итсен дип менә оештыралар туйларны. Менә әле генә туйын үткәргән Булатка чираттагы сорау, нәрсәдә, хәзер бит инде туй узганнан соң син хәзер анализ ясадың, нәрсәдә экономияларга түгел кирәкми? Чөнки менә үзеңнең туйда гына хәтерлим, ахырдан әйткән булды, менә ашауда, менә калган экономистсында ашауда кирәкми иде экономияларга. Ашауда мөмкин булган кадәр күп, артистларны кисергә була иде дип бер фикер ясаганны хәтерлим. Бармы шундый анализ? Әйе, бу ашау бүтән әйбердә экономисәң дә ашауда экономитрәк кирәк түгел. Җырчыларда, менә Илназ әйткәне буенча, җырчылар сыз эшләдек ди. Бик күңелле узды, минемчә, җырчыларны чакырмасак та була. Чөнки мин үзем дә җырчы звукооператор буларак, совсем да. Җырчы звукооператор буларак, хәзер күп звукооператорлар үзләре җырчылар да. Шуңа күрә алып баручы белән, җырчы звукооператор белән менә дигән итеп эшләп чыга. Менә бит әгәр бюджет шикле икән, ул кайсы якка таба күбрәк ясарга. Видеооператор менә алар. Менә аңларга кирәк, безнең бит әле татарда шундый кичкенә менталитет бар, ярышу дигән нәрсә. Менә мөмкин булса, шул ярышуны әзрәк кенә читтә калдырсак иде. Үзең генә үз ике якны җыеп, матур итеп, үз өеңдә, өстәлдә утырып алу да ниндидер миллионлаган туйдан күңеллерәк булырга мөмкин. Кыйммәтрәк булырга мөмкин. Әлбәттә, менә шуны истә тотып, менә әзрәк кенә ярышуны битерсәк та шәп булыр иде. Туйда экономия дигән әйбер кирәкме икән? Гомумән менә Чулпан. Экономия дигәндә Мин әйтәм, ясыйсыз икән, яхшы ясарга кирәк. Әйе, мин дә шулай. Каядыр экономия, ул бит әле беләсез, менә сез, мәсәлән, менә мондый күләм акча әзерләгәнсездер. Шул күләмнән тагын 30% өстәгез ди. Мин ким дигәндә, чөнки бар шундый расходлар, син аларны күз алдыңа китерә алмыйсың. Әле Булаттан сораганыгыз, Булат әйткән иде тапшыру алдыннан, мин аңладым ни өчен оештыручы кирәк икәнлеген. Шуны әле әйтәсе килә. Безнең менталитетта шундый әйбер дә бар, оештыручы алу, ул расход. Ул киресенчә кирәкмәгән расход. Әйе, ул беләсезме, киресенчә мин күп моментларда экономиядә ясыйм әле, беләсезме? Менә мин бер мисал, менә мин бер парга туй ясыйм. Алар миңа шалтыраталар, шулай менә без никах ясыйбыз. Мин уны кара әле рәхим итеп, күбрәк кебек. Аларга да 20 кешегә 15 пирог шутлаганнар, әйме, тузлы кыяр помидор шутлаганнар. Алар кирәкме? Менә мин никахмы, нәрсәме, мин аңлыйм инде нинди кухняда кирәк. Минем хәтта шул минем тиге эшемә керә. Мин үзем менюларны ясыйм. Үзем барлык тиге хәтта приглашение кыягазларын, нинди, менә шундый моментларында мин сөйләшәм. Алар синең белән бергә әле бер кадәр мәгълүмат өчен түләйме? Шушы хата үзләре үтмәс өчен син үткән хатадан чыгып, синнән шуны алам. Әйе, нәрсә, мәсәлән, кәләш тели икән шундый күлмәк һәм тели ачык һавада. Мен ашык һавада мондый күлмәк белән мөмкин түгел. Әйдә, трендларны, нинди трендлар, нинди трендлар хәзер менә? Бар бит тренд 2024 ел. Нинди тренд соңга икән? Трендта, хәзер 24 елда нәрсә трендта? Ул декорда бархат. Һәм бу елны бик трендка кирде монохром. Илназ Гариповны чакыру. Монохром. Бархат булса, мәсәлән, авыл клубына барып, анда бит инде чәчәкләргә туры килсәк тә, мәсәлән, лилия икән, бөтен җирдә лилия. Букетта да ул нык треп, менә мин аны укып алганым бер инглиз сайтта, һәм инде октябрь-ноябрь туенда мин аны декорда без аны кулланганык, һәм нык матур килеп чыкты. Бу елны шул трендта, ләкин мин гел яшьләргә әйтәм, менә үзегезгә ничек рәхәт, шулай эшләгез. Әйтәләр икән, әти-әниләр тост кирәк, анда, мәсәлән, бавырсаклар, казлар чыгару. Әйтәм, әйдәгез никахта әти-әниләрегезгә бирегез менә бу волю да әйтәйме. Тостлар да әйтсеннәр, мендәргә дә басыгыз, балмай да кабыгыз. Шулпанның позициясе бик җайлы, туйга гына калып, бөтен әйберне никахта эшләп бетергәсә, мин яхшы туй эшлим сезгә ди. Антитренд бармы? Сезнең тел белән әйтсәк, кринж, некамильфо, менә нәрсә хәзер туйларга туры килми? Пышный күлмәкләр, хәзер кринж. Юк, бар, юк, мат, менә теге курчакны, чәйнектә курчак тора бит әле, менә шундый менә, Юк, бар матур күлмәкләр, шуны әйткәндә, мин әйтәм,
шундай зур күлмәк телисез икән, әйдәгез регистрация вакытына аны эшләп. Әйдәгез никахка калдырыгыз аны. Никахка кигез. Мин әйтмәсәм, ул принцип бар матур күлмәкләр, шуны әйткәндә. Беләсезме, безнең хәзер караучы, авыл җирлегендә яшәүче апайлар, абыйлар ий кыланчыклар дип әйтеп куячаклар. Шундай тренд бар ди. Егет җырчылар чәчләрен үстереп, үреп йөрергә тиештергән. Мин шуңа әйтәм бит, яшәргә ничек сезгә күңелле булачак, менә шулай үткәрегез дип. Аннары кайбер яшьләр бит инде гомумән туй ясамау яклы. Кирәкме гомумән туй? Аннары алдагы көннәрдә хатын-кыз син миңа туй да ясамадың дигән сүзләр булмасын өчен менә туй ясау кирәк микән? Кайсыгыз җавап бирәсез? Юк, Әдилә бәлки, Илназ. Икегез җавап бирегез. Мин беләсезме, менә тыңлап торам да, сезнең шушы купшылык турында ничектер барбер татар туйлары Европача үтергә тиеш кебек тоела. Ә без бит инде татар халкы ул гомергә дин белән бергә барган. Никахның асылы да никах ул бит инде сөннәт. Без менә әзгенә шуны да уйларга тиеш, дин ул безнең асыл. Без күбрәк менә хәләл туйларга басым ясасак иде, мин менә үземнең парларыма да Әдиләнең заказлары булачак, шул панны кабулмаячак, менә исраф буенча да, меню буенча да мин әйтәм. Нәрсәгә мәчет эчендә үткән никахта жульен. Кеше ашын ашады, второйын ашады, салат ашады, аның иде тамагы туйды. Ни өчен сез шашлык заказ бирәсез? Ни өчен жульен? Нәрсәгә 3 пишмак? Син әле мәчеткә кумадылармы? Шул юк, кумадылар. Шул кадәр күп ризык кала, әйме. Шул ризыгны алып кайтып, әле яшьләр кич белән дә яшьләр белән тагын бер кат утырып алалар. Шуңа күрә менә исраф ягында кайгыртырга кирәк дип уйлыйм мин. Ул бит инде безнең татарларда шулай. Ул бит инде урыс, мары якларында андый нәрсә юк. Безнең менә өелеп торсын ашау. Минем бер малай вегетарианский туй ясаган иде. Халык тәнәфестә чыгып, Макдональдстан ашап йөргәне хәтерлим, чөнки итсез. Үзе бер фикерне әйтми калдым. Менә хәзер никахларда туй кебек үтә дидем, әйме. Аннан соң бер тапкыр күп итеп никах үткәрәләр, матур итеп визажистын чакыралар. Инде анда полный парад инде. Нәрсә кирәк фотосессия? Полный фарш. Бер айдан нәкъ шулай итеп, тагын мәшәкатьләнеп, әти-әниләрне кузгатып, тагын бер теге туганнарны куптарып, яңадан шундый ук мәҗлес үткәрәләр. Ни өчен аны бер генә әйтеп булмый соң дип әйтәм мин кайвакыт. Никах бит ул олы кешеләр өчен. Бер айдан соң ул яшьләр өчен. 100 кешене җыеп, яшьләрне дә җыеп, шунда үткәрергә була бөтенесен. Әлеге дә баягы минем икенче бер таныш малай. 1,5 миллион кредитка алып, зур итеп купшы туй ясады да, ай ярымнан соң аерылды да. Әле бит бүгенге көндә статистика карасак, андый купшы туйдан соң безнең андый парлар юк. Безнең бөтенесе дә яши. Бит матур яши. Туйда сизеләме менә парның бер-берсенә туры килмәве. Я төрле кешеләр булуы, шулпан. Сизелә. Булар яшәмәс дигән фикер тумадымы? Туйны әзерләгәндә үк тавышы бетсәләр. Туйга әзерләгән вакытта ук сизелә ул шуннан әйткәндә, минем теге туйлар мин инде менә хаҗәйге туйларны ноябрь, декабрьдән ук әзерлим, теге без гелбергә, мин инде аларның төрле ситуациядән инде ничек үзләрен тотуын күреп, минем бар шундый гадәт, мин аларга үземчә теге, ага, 1-2 ел, ярар. Дип әйтеп куйгалыйм вакыты Туры киләме? Прогнозлар туры киләме? Беләсезме, бөтенесе белән дә аны статистика юк минем. Бөтенесен караган юк, ләкин анда әтәнидән дә тора. Яшьләр теләсәләр дә аерылырга әтәни бирмәячәкләр. Менә шундый сорау алып баручыларга һәм оештыручыларга баш тартканыз бармы парлардан? Менә әзерләй башлаганда яки беренче күрешүдә үк кара яки шуның кадәр ачуны чыгаралар булар дип, яисә сезнекен алып та тормыйм дип. Минем бар. Менә энергетикасы буенча миңа туры килмәгән кешеләр бар, әйме. Минем җаным тартмый аларга. Алар шундый салкын, сүзле, теге аралашмыйлар, бер-берсенә ничектер дурфа. Мин аңлыйм, мин аларда эшли алмаячакмын. Теге ихлас, ачык йөзле кешеләргә мин үзем тартылам. Андый вакытта гафу итегез, мин сезнең белән эшли алмыйм, ләкин мин андый кешеләрне ыргытмыйм. Теге барыгыз теләсән эшләр. Мин андый кешеләргә үземнең ышанычлы коллегаларымның номерларын бирәм. Менә бу кеше жәл түгел. Менә бу кеше сезнең кемнең нервлары жәл түгел, шуны бирәм. Юк, менә бу кеше үзе психолог, үзе тамада ул сезнең белән эшләп чыга дип, һәм алар миңа рәхмәт әйтеп язалар инде никах үткәннән соң. Юк, дөрестен әйткәндә, теге кешеләр төрле булырга мөмкин. Ассызлы булырга мөмкин, әзрәк кенә актив булмаска мөмкин. Аларның хукуклары шундый мәсьәләләр бар. Менә икесе дә тик кенә утыралар, бер нәрсән дәшмиләр, җайлап кына әйтәләр. Ләкин аннан соң 2 елдан 3 елдан соң күрешәләр, бик матур балалар белән, гаиләләр белән, шулай итеп матур итеп гомер итәләр. Шуңа күрә кеше төрле була. Бик зур рәхмәт әйтеп сезгә. Һәр вакытта безнең кызып кына киткән вакытта тапшыруыбыз тәмамлана.
туйлар якынлаша, исән-сау, матур, күңелле туйлар уздырып җибәрсеннәр яңа парлар һәм иң мөһиме, туйлар ничек узуына карамастан, купшымы ул, тыйнакмы, матур яшәсеннәр, гомерлек яшәсеннәр, менә шул барлык теләк. Һәм туйларыбыз татар туйлары гөрләсен. Рәхмәт.